Тапшыруыбызны дәвам итеп экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Наилә Исмаил кызы Мөхәммедованы чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилеен каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны җиңкасы Фирүзә Иззәт кызы Ибрагимова, улы Ринат, кызы Зөлфия, кияве Радик, килене Айсылу, оныгы Юсуф котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Якын кешебез 1966 елның 9 апрелендә Иске Мастяк авылында Сәгадәт белән Исмаил Ибрагимовлар гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килгән. Авылда урта мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәрендә бухгалтер һөнәрен үзләштергән. Улына дипломын алган яшь белгеч янәдән туган авылына кайта һәм авылда тегү фабрикасында хезмәт юлын башлап җибәрә. 1989 елның 1 апрелендә Фәнил Абдулла улы Мөхәммедов белән гаилә корып җибәрәләр. 1990 елда беренче балалары, кызлары Эльмира дөньяга килә. Бүгенге көндә ул инде Тольятти шәһәрендә тормыш иптәше Азат белән яшәп, 2 балалары Ралина белән Илназны тәрбияләп үстерәләр. 1993 елда уллары Илнур туа. Илнур Мәскәү шәһәрендә яши. Наилә белән Фәнил балаларына бик яхшы тәрбия бирәләр. Хәзер инде оныклар үстерешәләр. Наиләбез безнең бик уңган, тырыш, ачык йөзле, сабыр, ихлас күңелле хатын-кыз. Фәнил белән бик пар килгәннәр. Татулыкта, матурлыкта, мәхәббәттә яшиләр. Гомер барышында әнине, әбине, Сәгадәт Фатих кызын тәрбиялисез. Аллаһы Тәгалә әҗер савабын ирештерсә иде. Рәхмәт сезгә. Алар гомумән шатлыкларда да, кайгыларда да янәшә бездә. 2020 елда барыбызга да зур кайгы хәсрәт килгәч, ирем, әтиебез, Наилә апаның бер тума абыйсы Рушан Исмаил улы Ибрагимов авыраган вакытыннан башлап һәм соңгы юлга озатуында да, мәҗлесләрен уздырганда да алар ярдәм иттеләр. Барысы өчен дә рәхмәт белдерәбез аларга. Кадерле, сөекле якыныбыз, рөхсәт ит сине ихластан матур юбилеең белән котларга. Кайчан килеп керсәң дә ачык йөз, өстәл тулысы нигъмәт белән каршы аласыз. Берсеннән-берсе акыллы, уңган балалар тәрбияләп үстердегез. Киләчәктә дә газиз балаларыгыз, яраткан оныкларыгызның игътибарын, ихтирамын тоеп, аларның уңышларына сөенеп, пар канатлар булып озын гомер итегез. Яз аенда туганга Наиләбез, син язлардай матур, ягымлы, каршылыйсың ачык йөзең белән, әзер була һәр чак табының. Һәр гомернең кышы, көзе була, ә синеке һаман җәй килеш. Кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Сезгә насыйп булган бәхет, шатлык, якты көннәр мәңге үтмәсен. Сәламәтлек, ярты бәхет диләр, шунысы бигрәк шикләп үтмәсен. Зинһар өчен таза, сәламәт бул, авырлыклар урап узсыннар. Киләчәкнең якты, ак көннәре бары синең өчен булсыннар. Хөрмәтле Наилә Исмаиловна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык та кайгыда булыйк без бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә,
Кояш нуры насибе тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмайып яша. Йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якыннардан. Чын дусларың терәк булсын, сиңа абыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якыннардан. Чын дусларың терәк булсын, сиңа абыр чакларда. Сыналган йөрәгең типсен көчлерәк. Тормыш юлларында бик күп көч кирәк. Йөрәктәге җырны җиргә таратып, җырлыйм синең өчен, сине яратып. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якыннардан. Чын дусларың терәк булсын, сиңа абыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якыннардан. Чын дусларың терәк булсын, сиңа абыр чакларда. Туган көнең бүген төрле бүләкләр. Чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык та кайгыда булыйк без бергә. Айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якыннардан. Чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якыннардан. Чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якыннардан. Чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якыннардан.